Хайырлы кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. Вакцина грипптан саклану чарасы, син ясаттыңмы? Күңел радиосын күңел биреп тыңла. Мөслимгә җырлы сәяхәт килде. Сайлау көне, киләчәк өчен тавыш бирү көне. Без киләчәкне сайладык. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар турында тулырак. Көннәрнең коры һәм кояшлы торуы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә урып җыю эшләрен тизләтергә ярдәм итә. Бу көннәрдә хуҗалыклар бөртекләрне җыюны төгәлләп килә. Шулай хуҗалыклар техник культураларны җыюга да кереште. Бу эштә Август Мөслим агрофирмасы өлгерлек күрсәтә. Агрофирмада техник культуралар 10 меңнән артык гектар мәйданда үстерелде. Шуннан 4335 гектарын рапс культурасы тәшкил итә. Бүген көнгә барлык мәйданның 1700дән артык гектарында уңыш җыеп алынды. Кайбер басуларда уңыш күрсәткече 32 центнерга да җитә. Авыл хуҗалыгы формированиеларында кыр эшләре дәвам итә. Район буенча бөртекләрне җыю эшләре төгәлләнеп килә. Рапс һәм карабудай культурасын үстергән хуҗалыклар аларны да җыюга кереште. Бер үк вакытта хуҗалыкларда көзге чәчү эшләре дә алып барыла. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча урып җыю эшләре бүгенге көнгә барлык мәйданның 76%-ында төгәлләнгән. Безнең бүгенге көндә 39 мең гектарда урып җыю эшләре төгәлләнде. Бу инде барлык мәйданның 76% дигән сүз инде. Уртача инде безнең гектар береме бүгенге көндә 25 центнер тәшкил итә бөртекләр культурасында инде. Хәзер инде 10 көн эчендә бетерделәр дип торабыз бөртекләр культурасын инде. Аграрийлар арасында урып җыю эшләрен төгәлләүче хуҗалыклар да бар. Ул Исламов фермер хуҗалыгы. Хуҗалык җитәкчесе Илгиз Исламов яңа уңыштан пешерелгән беренче икмәкне район башлыгы Альберт Хуҗинга алып килде. Вакытында чәчтек, иртә чәчтек тә, аннан соң инде менә бу кыраулар булганда, кыраулар бик эләктермәде, но әзме күп зыяны булгандыр. Шуңа күрә безнең ипиләр тиз җитеште. Кеше азимайга керешкәнче, без уже керешкәнек язгы бодайга. Мин үзем менә бу елгы результат белән доволен. Теге күбрәк алсам, ишәрәхәтрәк булайын ул, но булганна шөкер дисең дә, киләсе елга әзерләнәбез һәм киләсе ел уңышка. Район башлыгы Альберт Хуҗин исламфларны беренче булып урып җыю эшләрен төгәлләүләре белән тәбрик итте. Тырыш хезмәтләре өчен район башлыгының Күмәч 2024 номинациясында җиңүче дипломын тапшырды. Без инде алдын беренче районнар булып башлаган керешкән уборкага инде бәхетебез бар дип әйтик инде. Агрофирмаларның техник яктан көчләре бик әйбәт, шуңа күрә бу менә зур яңгырлар килгәнче без инде уҗымнарны бөтенсен җыеп алдык. Югалтулар булды инде урожай кимәдә башланганда караганда, но шулай да инде хәзер булган җыеп алырга кирәк. Хәзер чәчү бара, көзгә чәчү. Без инде уйлыйбыз, бер атна эчендә чәчүләрне дә тәмамларбыз дип. Намус агрофирмасы бөртеклеләр җыю белән бергә татлы тамыр алуны да башлап җибәрде. Агрофирма районда шикәр чөгендере үстерүче бердәнбер хуҗалык. Һава торышының да бу көннәрдә коры һәм кояшлы торуы татлы тамыр җыю өчен уңышлы дәвам итәргә тулы мөмкинлек бирә. Шикәр чөгендере безнең агрофирмада, то есть Намус агрофирмасында 2113 гектарда чәчелде. Хәзер вакытта шуны уборкасы башланды. Казыйбыз 21 августның. Хәзер вакытта алынган 500 гектар, 1600 гектар аласы бар әле. Гектар биреме 320 центнер. Уртача бара. Көн дәвамында заводка 40-50 машина озатыла. Һәр бер машинага 25-27 тонна татлы тамыр төялә. Бүгенге көндә һәр гектардан 320-430 центнер уңыш җыя намуслылар. Механизаторлар бер сменада эшлиләр. Эш көне иртәнге 6-да башланып, кичке 6-га кадәр дәвам итә. Бүген агрофирманың уңган егетләре киләсе ел уңышына нигез салу белән дә шөгыльләнәләр. Агрофирмада көзге чәчү эшләре дә төгәлләнеп килә. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 8 сентябрь көне Татарстан Республикасы шул исәптән Мөслим районы территориясында республиканың 7-нче чакырылыш Дәүләт Советы депутатларын сайлау узды. Сайлау нәтиҗәләре буенча 50 депутат партия исемлекләре буенча һәм шул ук кадәр бер мандатлы сайлау округлары буенча сайланды. Барлыгы 100 депутат мандатына 397 кандидат дәгъва итте. Шунысы мөһим, сайлаулар тыныч узды һәм канун нигезләренә туры китереп үткәрелде.
Müslim районы территориясында узган сайлауларда 30 участок сайлау комиссиясы эшләде. Аларның 25-е авыл җирлекләре территорияләрендә булса, 5 сайлау участогы Müslim үзәгендә урнашкан иде. Участок сайлау комиссиясы членнары һәм күзәтүчеләр бу сайлауларда мөслимләрнең бигрәк тә актив булуларын билгеләп үттеләр. Безнең 1986 сайлау участогы иртәнге 7-дә эшли башлады. Без сайлауга 1284 сайлаучы саны белән кирип киттек. Сайлаучылар бик актив киләләр. Шул хәтле кәефләре әйбәт. Һәрберсе дә бик кызыксыналар. Укып, танышып, шулай итеп сайлауга керәләр. 1989 сайлау участогы Müslim гимназиясе бинасында урнашкан иде. Әлеге участокта да сайлаучыларның активлыгы күзәтелде. Күпләр гаиләләре белән тавыш бирергә килделәр. 1989 сайлау участогы, безнең участокта 1544 сайлаучы актив киләләр, Аллага шөкер, актив киләләр, булай үтмәгән. Иртән үк сәгать 7-дән үк килә башладылар. Безнең өчен сайлаулар электән үк инде зур бәйрәм. Аны һәр вакытта да көтеп алабыз һәм бер сайлауда калдырмыйча катнашабыз. Бу 18 яшь тулгачтында менә башланган инде безнең биографиябызда бара торган процесс. Мин үзем халыкка хезмәт итәрдәй безнең сайлаучыларның мәнфәгатьләрдән яклардай депутатларга тавыш бирдем дип уйлыйм. Һәм үзебезнең горурланып, гражданлык хукукларыбызны үтәргә, бурычыбызны үтәргә килдек. Үзебезнең һәм балаларыбызның, оныкларыбызның, оныкчыкларыбызның тормышы матур булсын, тыныч булсын, эш белән тәэмин ителгән булсыннар дип ышанып сайладык бүген. Müslimнең ихтирамлы, үрнәк гаиләләренең берсе Минҗихан һәм Рашат Солтановлар гаиләсе дә тавыш бирергә уллары, киленнәре һәм оныклары белән килделәр. Без менә монда гаиләбез белән монда җыелып килдек, оныкларны да алып килдек. Сайлауга хукукы булган кеше ул үзенең бу хукукыннан тулысынча файдаланырга тиеш дип уйлыйм мин. Республика менә шулай Россия төбәкләреннән түгел, дөнья масштабында шулай күренекле урын алып торсын. Халкыбыз бердәм булып, тату тыныч бер гаиләдә яшәп, республикабызның киләчәге алдагы елларда, алдагы көннәрдә тагын матуррак, уңышлырак, бәхетлерәк булсын иде. Сайлауга гаиләбез белән бергәләп йөрү безнең гаиләбезнең матур традициясе. Бу юлы да балаларыбыз үзебез үк сезнең белән барабыз дип сайлауга килделәр. Шулай ук без балаларыбызны район күләмендә үткән барлык чараларга да актив катнашырга тырыштырабыз. Бу дөрестәдер, чөнки балаларыбыз кичкенәдән үк аңлап, яратып, үзләренең ватаннарының лаеклы шәхесләре, кешеләре булып үсүен телибез. Без инде бу сайлауларга алдан ук әзерләндек. Әле кайчаннан гаиләбез белән шулай матур итеп, тату итеп бүген килдек. Һәм инде үзебезнең республикабыз алга таба чәчәк атсын, үсеш алсын өчен бүгенге сайлаубызда без бүген катнаштык. 1987 санлы сайлау участогы Müslim лицей бинасында урнашкан. Биредә сайлаулар башлану вакытына 1150 сайлаучы теркәлгән. Район башлыгы Альберт Хуҗин да гаиләсе белән шушы участокта тавыш бирде. Участокларны җырып чыктым мин. Менә монда да килгәч, үзегез дә ишетеп тордыгыз. Халык ничек кире дигәч, башка елларга карый, даже активрак, иртүк чиратка басалар дип, бу инде бик матур күренеш дип әйтгәндәйм. Беренчедән халык аңлады үзенең җаваплылыгы. Минем тавыш та безнең илебезнең киләчәгенә үзенең йогынтысын ясый икән, халык аңлый башлады. Икенчедән бу инде күрсәтә безнең җитәкчелегебезнең дөрес юлдан барып, аларны халык нихәтлек поддерживать иткән. Әлеге сайлау участогында калмасымын үлчәтергә һәм гриппка каршы вакцинацияда ясатырга мөмкин иде. Альберт Хуҗин да әлеге мөмкинлектән файдаланып вакцинация үтте. Безнең бүген 1150 сайлаучы белән кирип киттек. Сайлаучылар бик актив. Ял көнне карамастан бүген нык актив халык, бүген әйбәт килделәр. Шушы ук сайлау участогында Müslim районы кураторы, Татарстан Республикасы үзйөрешле машиналар һәм башка төр техниканың техник торышына күзәтчелек идарәсе җитәкчесе Альберт Борханов та тавыш бирде. Ну, конечно, это два в одном даже. Это, во-первых, как гражданский долг наш всех республик Татарстан, потому что мы идем голосовать, мы делаем свой выбор, потому что мы знаем, к чему наши
будут депутаты, возложены, которые на них обязанности, будут за что, над чем будут работать. Поэтому, естественно, каждый должен, я считаю, проголосовать. Бу көнне район үзәгендә ярминкәдә эшләде. Сайлаучылар тавыш биргәч ярминкә мәйданында булып, сәүдә нокталары белән таныштылар. Район территориясендә сайлаулар тыныч һәм сайлаучыларның активлыгы белән узды диләр сайлауларны оештыручылар. Бу көнне һәр сайлау участогында Бердәм Россия сияси партиясыннан һәм Татарстан Республикасының иҗтимагый палатасыннан күзәтүчеләр эшләде. Шулай ук районның эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре дә кизү торды. Сайлаулар тамам, нәтиҗәләр билгеле. Халык ышанычын казанган. Сайлаучылар ышанып тавыш биргән депутатлар алдагы 5 елда нәтиҗәле эшләрләр һәм республикабыз анда яшәүче халыкның мәнфәгатьләрен кайгырту өчен үз өлешләрен кертерләр дигән ышаныч теләктә калабыз. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Поликлиникага 1290 дозада гриппка каршы беренче партия вакцина кайтты. Табиблар әйтүенчә, вакцинация грипптан саклануның иң ышанычлы усулы. Медицина хезмәткәрләре гриппка каршы вакцинаны беренче ярдәм булып ясата. 1290 дәнә вакцинаның 260-ы медицина персоналына, 25-е йөкле хатыннарга 1500 дозасы өлкән яшьтәгеләр өчен каралган. Гриппка каршы прививканы хәзер ясатырга киңәш итә табиблар. У нас ежегодно стартовала вакцинальная кампания по профилактике гриппа. Вот на сегодняшний день у нас поступило более 1000 доз. В числе первых, конечно же, принимают участие в этой, так скажем, кампании это наши медицинские работники. Вакцинациядан соң 2-3 атна дәвамында антитәнчекләрнең грипп вирусларына каршы тору дәрәҗәсе формулаша. Прививка ясалган көнне мунча керергә, алкоголь кулланырга ярамый. Вакцина ясаткачтан мунча керергә ярамый, спиртлы эчемлекләр кулланырга ярамый. Әрдә температура була икән инде, процетамол эчәргә кирәк. Россиянең күп регионнарында үсү, грипп, конкретно ковид ширлеләренең үсүе күренеп тора инде. Татарстанда андай бер юк, но сез беләсез, Россиянең бүтән регионнарында булса, бу әйбер барыбер безгә дә килеп җитәчәк. Шуңа без моны урыслар әйтмешә, все оружие ташларга тиеш. Үз сәламәтлегенә битараф булмаган кеше гриппка каршы вакцина ясата. Мин дә әлеге процедурада катнашырга булдым. Ультрикс квадри вакцинасы 6 айлык балалардан башлап 5-нче сыйныф укучыларына кадәр ясала. Әлеге вакцина 2-нче һәм 3-нче триместрлардагы йөкле хатыннарга да ясатырга ярый. Алдагы атнада поликлиникага 1000 доза Савигрипп вакцинасы да кайтты. Әлеге вакцина өлкәннәр өчен каралган. Район поликлиникасына барлыгы 11 меңнән артык дозада вакцина кайтырга тиеш. Прививка ясатырга теләүчеләр үз участок терапевтларына мөрәҗәгать итә ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә җырлы сәяхәт дип аталган бәйрәм концерты үткәрелде. Мөслимлеләр кунакларны зарыгып көтеп алды. Моңа район мәдәният йорты каршында җыелган халыкның күплеге дә дәлил иде. Бәйрәмне үткәрүнең сәбәбе күңел радиосы тулкыннарының районыбыз территориясендә тарала башлауы. 94.3 FM эшлегендә эшләүче күңел радиосына Мөслим радиосы кушылачак. Бәйрәмдә катнашучыларны Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Ойдар Сәлимгәрәев, Мөслим районы башлыгы Альберт Хуҗин, күңел радиосы җитәкчесе Лилия Гатина, Мөслим информ җитәкчесе Римма Авзалова сәламләде. Бик зур матур бәйрәм булды. Матур гына зур тантана белән күп кеше килеп бәйрәм итәбез. Бүгенге көннән инде безнең эшләп китәбез. 3 ел буена дәвамында без эшләдек аны. Чистота алып, җиһазлар алып эшләтеп җибәрдек радиостанция. Бүгенге көне буе Шалла радиосы, Күңел радиосы ничек һәм без әйтәбез инде Мөслим халкына уңайрак вакыт булачак. Монда җирле тапшыруларны апарырга, тыңларга 12-дән 1-гә кадәр танышаклар, суңа бик уңайлы. Бүген инде менә Күңел радиосы безнең районда эшли башлый. Менә шундый бик матур презентация белән килгәннәр, көтмәгәндә булды бу. Бу инде аларның безнең районда эшләргә чынлаптырып теләге, район халкы белән мөнәсәбәткә керергә тырышуларын күрсәтә. Шуңа күрә бик шатлыклы хәбәр, бик шатлыклы әйбер. Инде сәгать 12-дән 1-гә хәтлек Мөслимебезнең үзебезнең радиосы сөйләячәк, анда котлаулар булачак, туган көннәр белән без ничек күнеккән менә шул вакытта булачак. Һәм инде бүгенге көндә 94.3 FM эшлегендә без Мөслим халкы белән кабаттан бергә, алар шул хәтле актив. Инде менә бер ишатналык кына Мөслим районында Күңел радиосы эшли. Мөслим халкының активлыгы сизелә. Бу язган хатлардан да сизелә. Килгән рәхмәт сезләреннән дә сизелә.
Киләчәктә дә шулай бергәләшеп, актив булып эшләргә насыйп булсын. Танылган җырчылар Әлфин Әсхәмова, Зарина Хәсәншина, Рауил Галиев, Илназар, Артур Салихов, Руслан Кираметдинов, Фируза Хафизова мөслимләрне матур җырлары белән сөендерде. 27 еллык күңел радиосының тарихында Мөслимгә килеп, без беренче тапкыр шундый концерт белән киләбез. Әлбәттә инде көтеп алган идек әлеге көнне һәм бүген яхшы кәеф белән, шәп состав белән мөслимләргә матур кич уздырырга дип килдек. Бик зур рәхмәт, бик матур итеп каршы алдылар. Инде алга табада шушы дуслык җипләре үзелмичә алга табада матур итеп әле мондый очрашулар күп булсын дигән теләктә калабыз. Әле яңа елларында, башка бәйрәмнәрендә менә шундый шәп кәеф белән, яхшы артистлар составы белән әле күп итеп уздырырга насыйп булсын. Аллага шөкер, Мөслимгә инде без еш киләбез. Бит без инде мәҗлесләрне алып барабыз. Шуның өчен монда килергә тагын бер тапкыр без бик шатбыз. Иң чиста, минемчә, шәһәр. Шуның өчен иң шундый ачык шәһәр. Аның бит әле һава торышы да ничек туры килгән, җылы шундый җәйге бер кич кебек. Инде белмим, әлбәттә мондый һава торышы булганда компаниясе дип әйтимез, атмосферасы яхшы булганда, ул күңелләр дә күтәренке, кәеф тә яхшы дигәндәй. Бәлки беренче тапкыр килүемдер, инде хәтерләмим. Менә монда килгәч инде бик күп ишеттем. Сезнең генә тыңларга килдем дигән сүзләрне инде. Димәк, яраталар. Шуңа күрә мин бик шат монда килгәнгә. Бәйрәмдә бүләкләү мизгелләре дә булды. Җырчы Илназар Мөслим гимназиясының 5нче сыйныф укучысы Әмин Гәрәевка гитара тапшырды. Музыка дөньясына тартылган курай, пианино һәм башка уен коралларында яратып уйнаган Әмингә гади генә гитара түгел, бөек җырчы Ринат Ибраһимовның гитарасын бүләк иттеләр. Мондый чаралар, мондый бәйрәмнәр кешегә бик кирәк. Килеп матур җырлар тыңлап, күңелләр сакланыр, кәефләр күтәрелеп кайтып китә. Чиктер яшәргә дәрт уяна. Оештыручыларга бик зур рәхмәт инде. Безнең Мөслимдә инде мондый чаралар гел булып тора. Менә кешенең күңелен күтәреп, кешегә рухи азык биреп, менә шундый чаралар оештырган өчен хакимиятебезгә дә, культура работникларына да, барыбызга да бик зур рәхмәт. Бик матур концерт оештырганнар, килдек карарга, бик сөенеп килдек. Руслан Кираметдиновны бик яратам, менә шуны карармын дип килгән инде. Булыр микән, юк микән әле торабыз. Күңел радиосын яратам, булай да, гомумән тыңларга яратам. Дөньялар тыныч булып, шушлай матур итеп яшәргә язсын. Без моңчы булган радиосын гына тыңлыйдык. Менә хәзер күңел радиосын да тыңлыйбыз. Бик матур итеп килгәннәр. Кунаклар да кайткан, бик күңелле оештырылган. Рәхмәт. Күңел радиосына 1нче, 2нче, 3нче һәм 27нче булып СМС юллаган райондашларыбызга Күңел радиосының истәлекле бүләкләре дә тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Яшәгән җирләрен, ишегалларын матурлыкка төреп яшәүче райондашларыбыз соклану ята. Метре улында гомер итүче Әзилә Фәрхәдинованың ихатасы әйтерсең гөлләр патшалыгы. Матурлык дөньясында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Метре улында гомер итүче Әзилә Фәрхәдинованың ишегалды матур гөл бакча. Медицина белгечләренә хас чисталык, пөхтәлек белән ясалган бакча зонасында нинди генә композициялар юк. Тырыш кырмыскалар да, аккошлы күлләр дә, агач бурадан оста итеп ясалган коеда. Һәр нәрсәнең үз урыны бар. 2010 елдан бирле шулай итеп бакча ясыйм. Монда 25 төр чәчәк утыртам. Әмма идеяларын кайналасыз мә? Идеяларны үзем уйлап чыгарам. Алай үземнең башка килгән бөтенесе карап ясаганым юк. Әзилә апаның бакчасында 300-гә якын төрдәге чәчәк үсә. Орлыкларын да уңган райондашыбыз үзе әзерли. Әзилә апа күңелендә һаман да кечкенә кыз бала әле. Көз җитә башлагач, ул бакчадагы фигураларны өйгә кертәм, вакыт-вакыт уйнап та утырам дип елмая Әзилә апа. Мондагы идеяларны кыш көне тәрҗә каршысына басып, план корам, интернет магазиннардан төрле фигуралар кайтартам. Шуларны инде урнаштырам яз җиткәч. Аннан чәчәкләр утыртам шулар кырына. Күлләрен үзем ясыйм, ташларны үзем симентлап тезеп менәм. Әзилә Фәрхәдинованың кулларыннан гөлләр тома дисәк тә ялгыш булмас. Һәр чәчәкне кадерләп, иркәләп, алар белән сөйләшеп үстерә, суларын сибә. Кыш көне дә карны җыеп алып, үссә әгәр чәчәкләр утыртыр идем ди. Ишек алдындагы бу матурлык елдан-ел үзгәреп тора. Кабатланмас идеяларын кышкы озын кичләрдә тәрәзә алдына басып күз алдына китерә. Тормыш иптәше Азат балалары гына түгел, авылдашлары да Әзилә апа тудырган матурлык дөньясына гашыйк. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Әлеге шулар мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашып торам. Реклама блогыннан соң сезне җырым сиңа бүләгем тапшыру көтә.